TMTV. Тәүлекнең хәерле сәгатендә сезне сәламләп, июльнең 1нче хит парадын башлыйк, дуслар. Артист инде ул. Һәр вакыт каядыр чаба, җыр яздыра, клип төшерә, гастрольләргә чыгып китә, кайберләре моны автомат рәвештә башкара. Хәтта аның турында бу робот түгел микән дип уйлап куярга да мәҗбүр буласың. Роботлар алар куркусыз була бит. Ә курку дигәннән хит парадның бүгенге чыгарылышында җырчыларның куркулары, ягъни фобиялары турында сөйләшеп алсак, миңа калса начар булмас. Барлык мәгълүматларны сезгә мин иркә җиткерәчәкмен. Башлык. Музыкаль каймак хит парадын адым сайын куркыныч эзләүче Айы ачып җибәрә. Әйе, ул бик куркучан. Бижәк, личинкаларны әйткән дә юк. Аңа теләсә кайчан давыл, я цунами булыр кебек. Өстәвенә тулган айга да карарга курка ул. Ни өчен икәнен хәтта ачык кына аңлатып та бирә алмый. Шундыйрак фактлардан шүрләүче Айы бүген үзенең клибы белән 15нче баскычка урнаша. Ундүртенче позицияга көчеп, Ришат Фазли Ахметовны җырлатып алыйк. Ришатның иң курыккан нәрсәсе
Йыланнар. Ярый әле алар бездә сирәк очрый, юкса былай курка бөтенләй курыкмый башлар идең дип елмая Ришат. Шуңа өстәп ялганлаудан курка. Үзе дә ялганламый, кешенең дә ялган сөйләгәнен дә яратмый. Ә без ялганламыйбыз. Ришат 14нче позициядә әйләнә дөнья җыры белән урын ала. Һәм бу чын дөрестлек. Yarada güldüren, yılatıp da ölgüren. Eğlene dünya eğlene, bizni de eğlendiren. Eğlene dünya eğlene, tutup tapkına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Eğlene dünya eğlene, tuttapkına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Eğlendiripler salmasın, kalganına tüzerlik. Başkaylar yelgende de kaller kalsın gülerlik. Eğlene dünya eğlene, tuttapkına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Eğlene dünya eğlene, tuttapkına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Öpkelevden fayda kilmez, gaybinde izlemik. Ol bizni eğlendirer şu, biz onu tügülledik. Eğlene dünya eğlene, tuttapkına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Eğlene dünya eğlene, tuttapkına kalmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. Eğlenip birini tügül, eğlendirip salmasın. 13-нче позицияга тукталабыз. Әлеге баскычны Рамил Галимҗанов белән Илмира Сөләйманова белешә. Куркуларына килсәк, Рамил самолетта очудан шүрли икән. Аптырарлык түгел, әлеге курку, ягъни аэрофобия күп кешедә бар. Ә менә Илмира Сөләйманова барлык төр кышлардан да курка. Хәтта яшел ширәмдә йөгереп йөргән бәләкәй сап-сары чибигә дә су биргәндә дә куркып бетә икән. Менә шундый куркак мин дип килә үзе. Инде җырларын кабызып җибәрергә вакыт. Әлеге дуэт безгә, димәк, мин яшим синдә дип җырлап бирер һәм әйткәнемчә алар бүген 13-нче. Жан аттым, қараттым, өзіңе қараттым.
Tartıldı güngilning tartıldı Nişkelerden nişke kıllar Yaratu mınarım Canımda tınlale Kullarımda Küzlerinde Yüreğimde Bilmedim yaşımsinde Kullarında Küzlerinde Yüreğimde Bilmedim yaşımsinde 12. Баскыч иясінің исеме де, тәхәллүсе де Шешек исеме. Әлеге җырчының беттен куркканы җир су хайваннары икән. Бака, кәлтә, йыланнар очрамасын дип ул һәр вакыт аяк астына карап йөри. Хәтта йыланнар булмаса да каяндыр килеп чыгырлар кебек тоела аңа. Ә менә курыкмаган көн аның өчен иң яхшы көн санала. Куркыткан нәрсәләр турында сөйләшкәндә дә ул ныграк курка. Шуңа күрә шуның белән тыелып, Шәшкәгә сүзне тапшырып. Кичәгеләр хәтирәсе өрде таңда, Монзары да, шатлыгы да барысы артта. Юксынмыйм киткән ярларын, үткән көннәрен. Язмыш алда әзерләгән иң зур бүләген, иң яхшы көн. Әле алда, барысы да хыялыты, юл яктырта баяк булып уфукларда. Ничек кенә әйләндермә түгәрәк дөнья, югалтсаң да сиңа дигән кирегә кайта. Бер яктан батса да кояш, һичшиксез ышан, безнең таңнар сызлы батыр. Икенче яктан иң яхшы көн. Әле алда, барысы да хыялыты, юл яктырта баяк булып уфукларда. Шикәлләрегез Казан! Беренче унлыкка бер адым гына эләкми калып, 11-нче сан астында Илдар Әхмәтов урын алыр. Илдарга карап торсаң, аны берни дә куркытмый кебек. Шулай да аның бер фобиясе бар икән. Әхмәтов судан курка. Бәлки шуның өчен ул кыйнудан баш тарта торгандыр. Монысы безгә мәгълүм түгел. Шуңа күрә билгеле фактлар белән генә шикләнеп, кем беләндер бер юлганны бүлешүче җырчының җырын тыңлап алыйк. Йокылларга жыйынсам да, юрганымны ябынып, юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Нишләдем саташуларым әллә, икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Нишләдем мин саташуларым әллә, икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә.
Әй рәхәт булган икән ул, янымда син булганда. Тәнем күгеле шик күңел, жылыталмый юрганда. Тәнем күгеле шик күңел, жылыталмый юрганда. Музыкаль каймак хит парадының 10-нчы позициясын бу атнада диджей Радик белән Айрат Сафин бүлешә. Айратта клаустрофобия, ягъни Айрат кысан бүлмәдә озакка кала алмый. Әмма моны ул артык зур проблема итеп күрми. Чөнки тар бүлмәдә кислород әз. Шуңа күрә бу күренешне кимчелек итеп күрү дә дөрес түгел ди җырчы. Радикка туктасак, аның чынлап куркуы үзе берәр җиргә чыгып китсә, өйдә калган гаиләсе, туганнары өчен ут йота башлый. Шуңа да гел шалтыратып, алар белән бар да яхшымы? Еш белешеп торырга күнеккән. Бүген егетләр беренче 10-лыкны ачып җибәрә. Позиция номерын тапшырып, җырга күчик. Үсеп җиткән яра, бүген бездә гөрләп туй бара. Матур өстәлләр корылган, дус туганнар җыела. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре. Күңелләрен җилкене дәрә, әше сүзләре. Үсимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Вәгъдә биреп, балдар киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Вәгъдә биреп, балдар киеп, канатланып очтылар. Үземгә барам. Сыккан идем. Бер чибәркә сезләргә. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы. Ике йөрәк парчала, иртәме таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре. Күңелләренә җилкендерә, әше сүзләре. Үсимәсен пар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Вәгъдә биреп, балдар киеп, канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Вәгъдә биреп, балдар киеп, канатланып очтылар. Татар радиосы, Татар радиосы, Татар радиосы, Татар радиосы. Татар музыкаль телевидениесе. Таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы. Һәрбер телевизорда, ТВ кабель шелтәрләрендә һәм TMTV online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Халыкара татар җыры эстрада фестивале 8-нче тапкыр Мәскәүдә. Иң-иңнәр бер сәхнәдә. Зур гала-концерт 11 ноябрь. Дәүләт Кремль сарае. Башка артистлардан айырмалы буларак, Артур Салихов үзендәге фобияны вакыт белән барыбер җиңгән. Бала чагында караңгы бүлмәләргә, подъездларга керүдән курыккан булган ул. Бәлки, куркыныч фильмнарны элек ул күбрәк карагандыр. Ни генә булмасын, хәзер караңгыдан тамчы да курыкмый. Гомумән, бер нәрсәдән дә курыкмый. Зур бит инде ул. Чәчкәләрдән тик берсен, күп бәләк сайла бала. Сайла балыган назлы чәчкәм, бердән берем син миңа. Ләйлә, Ләйлә, Ләйлә гөл, бәхетте
Leyla gül Bäxet dilimi sina gül Yüreğime kilip kirgen Sin gine ul birden bir Sayla balgan nazlı şeşkem Sulla kurma kırma Mehabet sularını sibip Törürmün törümüşünü da Leyla, Leyla, Leyla gül Bäxet dilimi sina gül Yüreğime kilip kirgen Sin gine ul birden bir Leyla, Leyla, Leyla gül Bäxet dilimi sina gül Yüreğime kilip kirgen Sin gine ul birden bir Hit parad devam ete. Şirattағы жерше өзінің фобияларсыз деп санай. Сөзібіз Ландыш Нигматжанова турында. Ландыш әйтүнчә күп кенә кешеләр бала чактан ук үлгән кешеләрдән, ягъни өрәкләрдән куркып үсә. Тик җиршенең әбисе аларны яшьли. Үлгән кешедән курыкмагыз, тере кеше күпкә куркынычрак дип тәрбияләгән. Ни гаҗәп, Ландыш үлгән кешедән дә тересеннән дә курыкмый. Исе дә китми хәтта. Батыр Нигматҗанов бүген хит парадта 8-нче. Ә җырына килсәк, ул бер атна дип аталыр. Җиденче позицияга килеп җиттек. Биредә безне арахнофобиялы Рамил Әйметдинов каршыла. Нәрсә соң ул дисәгез, аңлатам. Арахнофобия ул үрмәкүчләрдән курку. Рамил үрмәкүч күрсә тирләп чыга. Хәтта температурасы да күтәрелергә мөмкин. Ярый әле киноларда күрсәтә торган зур үрмәкүчләр безнең якларда юк. Юкса Әйметдинов күптән чит илгә күчеп киткән булыр иде. Бәхеткә барысы да яхшы, тыныч. Шуңа да артык борчылмыйча Рамилга сүзне тапшырып, "Ай-яй җаным" дип җырлатып алыйк әле. Күптән нигәдер уйларымнан чыкмыйсың. Айда көндез югалып, төннәрен бакыйсың. Бар йолдызлар көнләшә синең матурлыгыңа. Нурларыңа үрелсәң, ник качасың булырга. Дигәнсең белмисеңдер, мин яшьләрдән түгелмен. Барыбер ялап алырмын йөрәгем бергә.
Ay canım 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 köklerde tünge köklerde Ay canım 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 üzüme bu sin üzüme Birge dostlar jırlaymiz alkışlar Nurlar sihirli, sanoqsuz sirleri Yetmesine elleksem, hoy qıtılı ikili Kütüm senin yazmende, yüreğim tibik dibe Şıgaya balıklardan nur sibe var jirgede Muzikal kaymak hit paradının 6-cı pozisiyası. Biride biz Aygül Rəhimovаны urnaştırıp koyarız. Aygül'ün en korkan nersesi ol türlü böcekler aşağı tırganı da, aşmı tırganı da korkuta Aygül'ni. Şuna da ol alar aşırı tırgan urunlarda yirmez kətırışa aşırı kalasalar dünyanı yarıp kışkırırgan mümkün. Bir de 6-cı basqışta urun alıp ol artık kışkırmayışağına jırlap verir. Ni işin kışkırmayışa? Çünkü hit paradda böcekler yok. Xımsıyı bakşasında Seygenlerge gine uğrun var Ağlar eşin gelir şeşek ata Ağlar deyip köngül şatlana Şın yaratı bilen yangan kişi Şid bakşadan güler izlemi Yaratkanlar her şey birge bulsun Ayrılganlar şanlı özgeli Şın mehabat kiletik bir tapkır Vakıtlarının beri kaderin Yaratkanlar aytın suyu sözün Min yaratam sine kaderli yangan kişi Şid bakşadan güller izlemi Yaratkanlar her şey birge bulsun Ayrılganlar şanlı özgeli Siz muzikal kaymak hit paradını qarasız. Biz birinci beşlikni aşıp jiberemiz. Әлеге позицияда урын алушы Илнара Ганева башка җырчылардан үзенең бернинди дә хоббисы булмау белән аерылып тора. Шәхсән Илнара шулай саный. Әгәр дә аңа ышанып бетмәсәгез, кисәсенә үрмәк уй салып, яисә үзен караңгы бүлмәгә бикләп куеп карыйк. Бәлки шындырысы шунда ачыкланыр. Bizni sevgenlerine gülmeyiz biz Hüslerinden tap ütəbiz Boş hıyallar bilen isirlenip Bu tırmıştan nidir kütəbiz Sevgen barlar birge yaşasınlar Balkısınlar tırmış kögende Sevgenler
музыкаль каймак хит парадын карыйсыз. Без чираттагы резидентның фобиясына тукталдык. Дөресен әйткәндә, 4нче позициядагы җырчыга нинди фобия хас икән ачыклау авыр. Чөнки ул тараканнардан да курка. Булатта фобия дип атала ул. Әле моның белән генә бетми. Җырчы тәкәдән, үгездән дә шүрли, тирән судан да шулай курка, хәтта әтәштән дә шикләнә. Кыскасы, авылда һәр пычмакта фобия. Бер нишләп тә булмый. Куркыта бит. Bilmişə Biz birgə də indi bulalımabız Ayrımda bula almabız Yaralanğan iki akış bulub Yazmış yerlarında qalğanbız Yaratmağan bilen yaşau gazap Ökünüşlü ötken her günüm Parlı yaşaularda duyalımağan Bəxtlərdə yaşayım min bugün Sen de yaşagansin yaratmışa Min de yaşaganmin sevmişa Giderdik miken bu dünyadan Məxəbət barlığın bilmişə Biz birgə də indi bulalımabız Ayrımda bula almabız Yaralanğan iki akış bulub Yazmış yarlarında qalğanbız Yaralanğan iki akış bulub Yazmış yarlarında qalğanbız Музыкаль каймак хит парадының бірінші ішлеген ашып жибәрек. Әлеге позицияда безне янәдән Илмира Сулейманова каршылый. Илмирның нәрсәдән куркуы турында без инде сөйләштек. Яңадан бу турыда сүз кузгату аңа да ошап бетмәс, безгә дә моның кирәге юк. Иң яхшысы җырын тыңлап алыйк. Әллә мин, әллә син дип җырлаучы Илмира Сулейманова популярлар рәтендә. Ellerin elleyik bizde mehebet yolunda adaşkan İçi yazmış bizini ayrası bulgaş Nigesin, nige biz kavuşkan Ellesin, ellerin elleyik bizde mehebet yolunda adaşkan İçi yazmış bizini ayrası bulgaş Nigesin, nige biz kavuşkan Ellesin, ellerin elleyik bizde mehebet yolunda adaşkan İçi yazmış bizini ayrası bulgaş Nigesin, nige biz kavuşkan Ellesin, ellerin elleyik bizde mehebet yolunda adaşkan İçi yazmış bizini ayrası bulgaş Nigesin, nige biz kavuşkan İçi yazmış bizini ayrası bulgaş Nigesin, nige biz kavuşkan Biz хит парадның икенче баскычында, әлеге позицияда урын алучы башкаручы үзенең куркуын ситуацияга карап кына бәяли. Сүз Алина Әхмәтшин хакында. Аның әйтүенчә, курыкмыйм дип йөргән теләсә кем куркып калырга мөмкин. Мәсәлән, лифтта
бір өзің қалсан хамсini дистелеген күсі шылғап алса. Алиненің мұндай хәлдә қалғаны yok югын. Түрлі квестларны исәплемәгәндә, кыска гына итеп әйткәндә, айрым әйтерлек фобиясы yok әлленең. Шуңа да әлеге баскычта горур басып, алмасы дип курыкмыйча җырлый. Яслар җитсә алмага шимтеренә ак чәчәккә, яслар җитсә алмага шимтеренә ак чәчәккә, уртак сөю илтсен безнең бәхетле киләчәккә, уртак сөю илтсен безнең бәхетле киләчәккә. Алмасы алмасыла алмалары балгына, алмасы алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Алмасы алмалары балгына, olmasıla olmaları balgına. Gümrülükке süydüm seni yanlarımda kalgına, gümrülükke süydüm canım yanlarımda kalgına. Bit uçların olsa senin olma köbek tu gerek, bit uçların olsa senin olma köbek tu gerek. Yüreğime aşıp girdin buldun mellek kubelek, yüreğime aşıp girdin buldun mellek kubelek. Olmasıla olmaları balgına, olmasıla olmaları balgına. Gümrülükke süydüm seni yanlarımda kalgına, gümrülükke süydüm canım yanlarımda kalgına. Seni kötüp bağırkayım kerermen kızlarıma, seni kötüp bağırkayım kerermen kızlarıma. Süyü utları qabızdın sen benim yüreğimde, süyü utların qabızdın sen benim yüreğimde. Olmasıla olmaları balgına, olmasıla olmaları balgına. Gümrülükke süydüm seni yanlarımda kalgına, gümrülükke süydüm seni yanlarımda kalgına. Hit paradımızın liderin aşıklar aldığından kişkine gine netice yazıp alayık əli. Statistika boyunca köp gine hatın kızlar bijeklerden, ürməküş, tarakanlardan korkayken. Şular arasında orun alışı Elmira Nagimova da iskerme tügül. Yarı indi hatın kız korka, əminə iratlar bijekten korksa, Mınısın Nagimova anlap bitirmey, bir нәрсе anlaşıla. Ol bugün jingüşe. Şuna da azak silemegine, iyesine, tiyişli baskışını tapşırık. Бәхет гүле гитtin гәйлә безгә, улыбыз бар туды кызыбыз. Әй Ходаем бәгырьләрем өчен, мең рәхмәт сиңа укыйбыз, мең рәхмәт сиңа укыйбыз. Яратабыз сезне сабыйларым, бәгырьләрнең татлы җимешләре. Көндә сезгә көндә Кошак җәеп сезгә мин киләм, кошак җәеп сезгә мин киләм. Яратабыз сезне сабыйларым, бәгырьләрнең татлы җимешләре. Көндә сезгә көндә дуга кылам, булыгыз сез бары бәхетле. Көндә сезгә көндә дуга кылам, булыгыз сез бары бәхетле. Bir сәгать вакыт ішінде 15ләп җырчының җырын тыңлап, нидән куркулары хакында бераз мәгълүмат туплап алдык. Күргәнегезчә, фобиялар төрле, тик аларны бер нәрсә берләштерә – хит-парад. Бу атнада нәтиҗәләр ясалды, җырлар тыңлалды, хәзергә саубуллашып торыйк. Сезнең белән мин Иркә идем. Сау булыгыз.